Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Эшләмиләрдә алиментта түләмиләр. Суд приставлары алимент түләмәүчеләр буенча рейд оештырды. Алар белән Гүзәл Габдуллина булды. Шәһәр хакимияте янындагы Җәмигъ мәчетендә бүген беренче намаз үтте. Алга таба төзелеш ничек алып барылачак? Бу хакта Римма Әхмәтова. Мәскәү проспектын төзекләндергәннәр, әмма 53-нче комплекстагы тукталышка игътибар итмәгәннәр. Проблема шишелерме? Шалуда бурычлы алиментчылары рәтен хатын-кызларга тулыландыра башлаганы. Приставлар белдерүенчә, ярты миллион сумга якын бурычы булганнар да очрый. Алар эшкә урнашырга теләми, спиртлы эчемлекләр, бәйрәмнәр ярата. Бүген суд приставлары белән рейдта Гүзәл Габдуллина катнашты. Бүген республикада алимент түләмәүчеләрнең саны 20 меңгә якын. Белгечләр бурычлыларның портретын төзегән. Бу нигездә 30-42 яшьләрдәге ир-ат. Бүген аларның саны 11 мең тирәсе. Әмма хатын-кызлар да бар. Бурычлылар исемлегендә Лилия дә аңа әле 30 тулмаган. Сабые балалар йортында 2 ел алимент түләми, бурычы 150 меңгә җыелган. Суд был у меня недавно. У меня сказали, еще не вступило право вот это отработки мне. 8 Дело не в месяцев. отработке, Лилия Булатовна. Поймите одну простую вещь. Если вы не будете работать официально, не будете отчислять алименты, это уже состав уголовной ответственности. Приставларга Лилия эшкә урнашырга вәгъдә итте, әмма белгечләр моның чираттагы ялган икәнен яхшы аңлый. Киләсе бурычта да приставлар килгән саен яңа сәбәп эзли. Давайте вот, я вам сразу говорю, вот синяк пройдет, я тут же это устрою, пожалуйста. Озакка сузылган бәйрәмнәр, спиртлы эчемлекләр бала белән ата-ана арасында киртә була. Бу хатын-кызның алимент буенча бурычы ярты миллион сумга җыелган. Приставлар әгәр дә эшләмәсәгез дә алимент түләргә кирәк. Кайбер очракта аның суммасы зуррак та дип искәртә. Если он не работает официально, либо не работает вообще, на основании федерального закона расчет задолженности производится исходя средней заработной платы по Российской Федерации. На сегодняшний день она составляет 40 443 рубля. Смотря сколько назначено судом. Либо это на одного ребенка 1/4, на двоих детей 1/3, на троих и более по закону 1/2. Бурычлылар арасында акчалы шәһәрдәшләр дә бар. Алимент хезмәт хакының 70%-нан артык була алмый. Бурычлыларны административ җинаять җаваплылыгына тарталар, счетларына арест салалар. Әмма нигездә аларның счетында акча булмый. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Безнең редакциянең Койнар элемтә телефонына бер шулы шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Автозавод районы Базар районындагы тукталышта басып туруда шитен диялар. Исегезгә төшерәм, Мәскәү проспектын узган ел капиталь төзекләндерделәр. Ни өчен тукталыш ремонттан читтә калган һәм аны төзекләндерүче булырмы? Сорауга җавапны хәбәрчебез эзләде. Базар янындагы тукталыш һәр даим буш диярлек. Явым төшем булмаса, кешеләр аны шитләтеп үтәргә тырыша. Нет, неудобно. Они на той стороне также не доделали. Очень неудобно. Потому что сходишь, кто-то может, дети поторопятся, бабушкам, дедушкам неудобно. Очень неудобно. Грязь, во-первых. Во-вторых, неудобно. И ноги можно поломать. И вообще, что за безобразие? Почему что-то делали и не доделали? Всякие приемки были, а толку нет. Проспектны төзекләндерү белән Камдырстрой шөгыльләнде. Ремонт вакытында бирдә сәүдә павильоннары тора иде. Шунлыктан мәйданчыкны яңарту мөмкин булмады дип аңлаттылар безгә предприятиедә. Эти виды работ были исключены из проекта, и к нам эти уже объемы не относятся. После сдачи объекта в эксплуатацию, подписания акта ввода, через какое-то время там произошел демонтаж этих торговых павильонов. Получается, осталось в таком состоянии. Мы к этому отношению сейчас, наше предприятие не имеет. Базар тукталышы янындагы мәйданчыкны соң булса да төзекләндерәчәкләр. Башкарма комитетның торак коммуналь хуҗалык идарәсе башлыгы әйтүенчә, шәһәрдәшләр инде бу җәйдә уңайлы тукталышта басып торачак. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр дә сезне дә берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Койнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 5131 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Ягулык майлау материалларына бәяләр арту сәбәпле Россия төбәкләре 5 миллиард сум компенсация алачак. Дәүләт Думасы авыл хуҗалыгы министрлыгының шул хактагы проектын хуплады. Бу акчалар хөкүмәтнең резерв фондынан бирелергә тиеш. Исегезгә төшерәм, республика җитәкчелеге дә әлеге теманы күтәргән иде. Ягулыкны түбән бәядән алу авыл хуҗалыгында акчаларны янга калдырырга ярдәм итәчәк.
Бүгін хакимият янында түзілуші Жәмиғ мәчетінде бірінші тапқыр намаз оқыдылар. Онда 70-ке яқыны кіші қатнашты. Есігізге түшіребіз. 3200 кішіге есепленген зур мәчетке 90-шы елларда оқ негіз салынса да түзіліш бармады. Нихаят узған жайда мәчетінің подвалын ясадылар. Яңа мәчеті қойшан әзір болар, Рима Ахметова білішті. Жәмиғ мәчеті бинасында бірінші азан яңғыры. Бұл вақиғаны халық көптеннен күтті. Нихаят бина жер астынан қалқып шықты деп шатлана мұсылмандар. Жәмиғ мәчетінің бүгін енді иден үстінде басып тұрабыз. Аста біздің енді иден асты. Біз аны енді ұрыш айткенде подвал деп шылап ет. Әзір, әлхамдулилlah, шоңа көре міне біздің енді халыққа да көрсетірге әйбіріміз бар. Әлхамдулилlah, бик көп іш ішленді. Узган ел подвалда 26 миллионлық түзіліш монтаж ішлері башқарылған. Анда келешекте ашхана һәм зор спорт залы ясалачак. Быйыл мәчетнең проект смета документациясын яңарту үстендә эшләр. Алдагы 3-4 елда бинаның каркасы төзелергә тиеш. Моның өчен 100 миллион сум акча җыярга кирәк. Безнең бөтен килгән акчабыз шул халыктан килгән акча. Халыктан килгән акча безнең халкыбызга бик зур рәхмәт. Менә садака биргән әбиләр, бабайлар, апалар, бабайлар, иратлар, безнең шактый гына предпринимательләр дә бик яхшы кушылалар бу бурычка. Жәмиғ мәчете төзелешенә акчалата ярдәм күрсәтү өчен мөхтәсибәткә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Рима Ахметова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Гөмбә сезоны башланды. Урманда адым сайын кулына чиләк тоткан шәһәрдәшләрне очратырга мөмкин. Әлеге әтәч гөмбәсе җыялар. Соңрагы җирән гөмбә, нарат гөмбәсе, майлы гөмбә җыю сезоны башлана. Дөрес, бу көннәрдә уңыш азайды ди шәһәрдәшләре, сәбәбе яңгырлар булмауда. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Бу гөмбәгә ошаган бүтән гөмбә юк. Моны айыру бер дә кыен түгел. Галина Сергеевна гөмбә сезоны башлангач зур булмаган бизнесын җәелдереп җибәрә. Пенсия кечкенә ди ул, ә бер 5 литрлы чиләк гөмбәне 350 сумга сатып була. Бүген ул сатуга 30 литрлап әтәч гөмбәсе алып чыккан. Сәгать 3-тә торып китәбез машина белән, 2 сәгать барабыз. Вятский полян ягына. Шуннан җыябыз, кич кайтабыз. Быел әс, потому что яңгыр булмады, башта суык булды, хәзер яңгыр юк. Менә кичә уже бик әз генә таптык, уже юк. Дөрес гөмбә җыю өчен иртә таңнан торып, әллә кая ерак урманнарга барып йөрмәсәң була дип исәпләүче шәһәрдәшләр дә бар. Аларның принципы гапади: гөмбәне шәһәр эчендәге мондай агачлыклардан да табарга мөмкин. Табиблар әйтүенчә, мондай урында җыелган гөмбәләр сәламәтлеккә зур зыян китерә. Гөмбәләр алар промокашка кебек үзенә бөтен начар матдәне, әйбәт матдәләрне үзенә алалар. Аларны кайнатканда да, тызлаганда да ул начар матдәләр бетми. Күбесе кыртлаган гөмбәләрне җыялар. Тызлагач аның кырты чыга дип. Кырты чыганын, ул кыртларның бит матдәләре, токсиннары гөмбәдә кала. Агулануның беренче билгеләре ашказан эшчәнлеге бозылу, баш әйләнү, укшыту. Бөерләргә, бавырга, үзәк нерв системасына зыян килә. Тиз арада ашказанын юдырту һәм табибларга мөрәҗәгать итү кирәк. Гәрчә бу көннәрдә гөмбә, димәк аны сатучылар күпкә кимесә дә, яңгырлар явып үтү белән гөмбәчеләр яна яхшы уңышка өметләнә. Ләйсән Ханова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Инде берничә сәгатьтән соң Күңел радиосы Сандали пляж клубында кызыклы кичәне башлап җибәрәчәк. Чара кичке 9-да башлана. Радио диджейлары бай эштәлекле программа әзерләгән. Кунакларны Илнара Гилманшин, Илназ Гарипов, Рима Никитина, диджей Смайл сыйындырачак. Бәйрәмгә килүчеләрне бүләкләр, кызыклы уеннар көтә. Билетларны кергәндә сатып алырга мөмкин. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән мин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23. Новинка в сети магазинов «Темле». Настоящая белорусская колбаса из говядины и телятины. Натуральный продукт. Подтвержденное качество. Спрашивайте в сети магазинов «Темле».